Һичшиксез, һәрбер мөселман кешесе ниндидер гамәл кылыр алдыннан карарга тиеш: бу гамәлгә карата ислам динендә дәлил килгәнме, юкмы? Дәлил дигән сүз ул рус теленә тәрҗемә иткәндә довод яки доказательство дип тәрҗемә ителә. Димәк, ниндидер гамәл кылыр алдыннан мөселман кешесе карарга тиеш: Аллаһы Субханаһу ва Тааляның сүзләрендә яки Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисләрендә шушы гамәлгә карата рөхсәт яки боерык килгәнме, юкмы? Әгәр дә килгән булса, бу гамәлне кылырга ярый. Ә инде килмәгән булса, бу гамәлне кылудан баш тартырга кирәк, чөнки ул гамәл кабул булмаячак. Дәлил ул, Аллаһы Тәгаләнең әйткән сүзләре һәм Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисләре. Аңлаешлы булсын өчен шундый мисал китерергә була. Адәм баласын җирләгәннән соң, безнең халкыбызда таралган бер гадәт бар. Мәет өчен 40 тапкыр Ясин укыйлар. Менә әгәр дә сезгә берәрсе килеп әйтә икән, менә шушы мәет өчен 40 тапкыр Ясин сүрәсен укырга кирәк диеп, кешенең нинди уй барлыкка килергә тиеш тәү чиратта? Туктап тор әле. Менә син шушы 40 тапкыр Ясин сүрәсен укы дип әйтәсең. Миңа аңлатып кит әле. Менә шушы боерык Аллаһ Субханаһу ва Тааля тарафыннан яки Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнән килгәнме? Әгәр дә кеше аңлата алса, Коръәннән аять китерә алса яки Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәтеннән хәдис китереп күрсәтә алса, Менә күзең белән шул хәдисләрне күрсәң, ул гамәлне кылырга ярый. Ә инде кеше әйтте диеп кенә, шуннан ишеттем диеп кенә, элек шулай эшләгәннәр диеп кенә гамәл кылынмый, шуны аңларга кирәк. Менә бүгенге көндә дә төрле адашкан төркемнәрнең әһелләре ислам динендә булмаган ниндидер гамәлне кылыр өчен ялган, буталган, уйлап чыгарылган хәдисләр белән кулланалар. Һәм шулай ук ул хәдисләр арасында аларның гамәленә карата дәлил булмаса, алар үзләре дә хәдис уйлап чыгарырга мөмкиннәр. Галимнәрдән шундый тарих китерелә. Бервакыт базарда бер сатучы була. Һәм бу сатучының сатуы үтми башлый. Шуннан соң шушы сатуын яхшыртып җибәрү нияте белән ул бервакыт базардагы халыкка мөрәҗәгать итә. Хөрмәтле җәмәгать, мин бервакыт ишеткән идем, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйткән: Әгәр дә адәм баласы баклажан ашаса, шушы баклажан аның чирләреннән дәва булыр, дип. Шуннан соң шушы сүзләрне халык ишеткәннән соң, аның чынлап та сатуы алга киткән. Менә бу кеше әле нинди гамәл кылды? Үзенең ниндидер дөньяви максатларын тормышка ашырыр өчен Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә ялганлап хәдис уйлап чыгарды. Бу сүзләрне Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтмәгән. Ә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм Бухари хәдисләр җыентыгында 109 нчы хәдистә әйтә, Кем минем исемнән мин әйтмәгән сүзләрне әйтә, ул үзенә җәһәннәмдә урын әзерләсен, ди.